Мәулә кылый, хикмәте хаким. Игътикадлык кыйладар баш җандин кичеп, тереклектә мурады ни булмышдыр ул. Ибраһимны Нәмруд кәфир утка атты, ут ишрә хак дидарын күрмешдәр ул. Ибраһимга уйку ишрә гайран булды. Исмагыйльне курбан кыл дип фәрман килде. Исмагыйль хак әмренә буен сынды. Бугазланмыш хәлдә дидар күрмешдер ул. Юсуфны кардәшләре кыйга атты. Кыю ишрә су йөзенә Юсуф китте. Суга тимәй Җабраил килеп тотты. Кыюк ишрә хак дидарын күрмешдер ул. Диңгез ишрә ул Юнысны балык йотты. Балык карынын Юныска хак зиндан итте. Балык ишрә 40 көн тоткын ятты. Балык ишрә хак дидарын күрмешдер ул. Бу дөнья газапларын Җәрҗис күрде. Ул газапта 4 кат хакка җанын бирде. Ул хәлдә икән хак күзенә күренү турды. Шул вакытта хак дидарын күрмешдер ул. Ул Әйюб фәкыйрьлектә сабыр сөйде. Җөмлә тәнен галәбә кыйлып кортлар йиде. Нә тире, нә сәңәки беллү ирде. Шул хәл ишрә хак дидарын күрмешдер ул. Бу 6 пигамбәри таң эшләренә гәрчә көлди һәр вакыйга башларына, бихиҗаб хак күренү торды кашларына, 2 дөнья мурад хак дин кыйлмышдыр ул. Эшләренә шөкер улып күрмеш алар. Хак иземнең михнәт ишрә рәхмәте бар. Михнәт көтүп, нигъмәт дәүләт күрде анлар. Күрмешләрен галәм ишрә димешдер ул. Мәулә кылый, хак сүзени димә каззап. Мулла Шәмси хикмәтенә кыйлгыл гаҗәп. Анлар янлык төни көни кыйлгыл тәгать. Тәгать кылып җанын хакка бирмешдер ул.